Дорогие друзья, период не самый простой, период сложный. Татарстанда соңғы 2 атнада аурушылар саны 38% артқан. Олар арасында һәр 4-нче кеше 60-тан өлкәнрәк. Шул ук вакытта вакцина ясату буенча Россиядә республика күрсәткечләре яхшы булса да, өлкәннәр арасында прививка ясатучылар аз. Шуңа күрә бу күрсәткечләр хәлне катлауландыра. Кертеләчәк ял көннәре авыру таралуны өлешчә булса да киметергә тиеш. Период выходных дней в том формате, в котором... Бу ял көннәрен узган елның язында булган локдаун белән чагыштырырга кирәкми. Шул ук вакытта без аны гадәти ял дип кабул итәргә тиеш түгел. Каядыр баруны, дуслар белән аралашуны шикләргә кирәк. Максат бит вирусның таралуын киметү. Выходного дня в данном случае. Если это будут выходные дни. Ял көннәрендә әлбәттә сәүдә үзәкләренә QR-кодлар буенча гына кирип булачак. Контроль көчәя, балалар да ковид белән авыруын онытмасалар иде. Аларда ОРВИ билгеләре була икән, өлкән кешеләргә, әби-бабайларына илтеп куймагызны сорыйбыз. Яллар игълан ителсә дә, МФЦлар көчәйтелгән режимда эшләвен дәвам итәчәк. Аларда әле дә чират, гадәттә көн саен 1,5 кеше мөрәҗәгать итсә, 11 октябрьдәге чикләүләрдән соң 10 меңгә җиткән. Республикада киләсе атналар ял көннәре булырга мөмкин дигән хәбәр таралгач, халык тагын да арта. 16-сы 14 яшь тулды, шуңа күрә зак сузырга ярамый, шуңа күрә паспорт алырга килдек. МФЦга килдем, СНИЛС алырга кирәк иде. Менә бу арада интернетта хәбәрләр йөри. Локдаун әүләт итмәкче булалар. Шуңа күрә мин тизрәк усуга артыннан килдем. Миңа кирәк QR-код крупный торговый центрларга берергә. Помню историю, когда нас в апреле на 2 недели закрыли. Узган елның апрелендә 2 атнага ябылуны истә тотып, кешеләр хәзер ЕСИА хезмәте өчен генә түгел, башка эшләре белән дә килә башлады. Безне дә ябачаклар, эшләмибез дип уйлыйлар. Чынлыкта без ябылмаячакбыз. Борчылыр урын юк. Көн саен хәтта бәйрәм көннәрендә дә гадәттәгечә, хәтта көчәйтелгән режимда эшләячәкбез. Дни, в будние дни. QR-кодлар кертелгәч, республикада вакцина ясатучылар кисәк артты. Соңгы тәүлектә 28 меңнән артык кеше прививка кадаткан. Роспотребнадзор башлыгы яшьләрне 2 компонентлы вакцина ясатырган ди. Можно ли сделать спутник Лайт? Спутник Лайт ясатып кына QR-код алырга буламы дип сораучылар күп. Яшьләр ялгыш адым ясамасыннар иде. Спутник Лайт бары тик авырганнан соң 6 ай үткән һәм ревакцинация ясатканнарга гына. Ул тулы иммунитет бирә алмый. QR-код алып сәүдә үзәгенә керү өчен бер компонентлы вакцина сайлау зур ялгышлык. Прививканы өйгә килеп тә ясый башлаганнар. Эта работа организована в сельской местности. Бу эш нигездә авыл җирлегендә оештырыла. Өйдә утырган өлкән кешеләргә вакцина ясыйбыз. 3 меңләп кешегә ясалды инде. Зур шәһәрләрдә моңа вакцина ясатып пунктларында ажиотаж кимегәч кенә алына алачакбыз. Бу айда сәламәтлек саклау системасы көчәйтелгән режимда эшли. Хәзер 57 госпитальдә дәвалыйлар. Якын арада тагын 2 начарга җыеналар. Хәзер булган 17 мең табибка ярдәмгә 400 ординатор, 700 студент җәлеп ителгән. Хәзер госпитальләрдә ковид диагнозы куелганнар гына түгел, ул расланмаган, әмма авыр хәлдәге пациентлар бар. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.